Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Хәзер кибетләрдә сатыла торган сөт һәм сөт ризыкларының чынмы түгелме икәнлеге язылып куелырга тиеш. Сатудагы яңа кагыйдәләр турында Римма Султанова. Идарә итү компаниясе чыгымнарны каплаячак. Шәһәр судында машина астына кар төшү факты буенча эшкә нукта куелды. Йортлар төрле була. Юбилей бакчачылык ширкәтендә Рәшит Гайнулов түгәрәкне сала. 1 июльдән Россия хөкүмәте карары белән сөт һәм сөт продуктларын сатуга яңа кагыйдәләр кертелә. Составында үсемлек майлары булмаган чын сөт ризыклары кибет киштәләрендә аерым торырга һәм бу хакта язылып куелырга тиеш. Бу кешегә сыйфатлы ризык сайлап алырга ярдәм итәчәк. Теманы Римма Султанова дәвам итә. Сөт һәм сөт ризыкларының составында үсемлек майы булу-булмау турында товарның этикеткасында языла. Мисал өчен, продукт заменителем молочного жира, яки бәядә күрсәтелергә тиеш. Әмма бу мәгълүмат вак хәреф белән языла һәм аны бөтен кеше дә күреп бетерә алмый. Шуның өчен 1 июльдән әлеге мәгълүмат зур итеп товар киштәсендә язылып куелырга тиеш. Яңа кагыйдәләр буенча хәзер кибетләрдә үсемлек майы кертмәгән сөт ризыкларын аерым киштәгә күренеп торырлык итеп куярга кирәк. Кеше нинди ризык алганын аңлап белеп торырга хокуклы. Без бүген 27нче комплекстагы 4 кибеттә булдык. Әлегә яңа кагыйдәне аларның берсендә генә куллана башлаганнар. Сатып алучылар бу яңалыкны хуплый. Мен тырышам һәрвакыт сөтләрнең чын сөтне алырга инде кибеттәге булган. И бөтен продуктны мен һәрвакыт укыйм, нәрсә язылган анда. Менәмде язылар булгач бирек дибет. Натуральный продукт стараемся брать, что если есть надпись с заменителем жира, это молочного жира, мы стараемся не брать такие продукты. Сөт ризыклары сайлаганда игътибарлы булырга кирәк. Бәя кәгазендә кыскартылып SMG дип язылса, заменителем молочного жира. BSMG исә без заменителя молочного жира, димәк чын сөт. Югары сыйфатлы ризыкларны аерып сату чит илләрдә киң кулланыла. Бездә әлегә бу сирәк күренеш. Бу вакытта сатып алучы үзе кызыксыну күрсәтми. Сөт ризыкларын сатудагы яңа кагыйдәләрнең үтәлешен Роскачество һәм башка күзәтчелек итүче оешмалар тикшерәчәк. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Үзгәрешләр сөт продуктларын сатудагы яңа кагыйдәләр белән генә чикләнми. 1 июльдән коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түләргә туры киләчәк. Бу газ, электр энергиясе, газ белән тәэмин ителеш дигән сүз. Арту 3%-тан да артып китмәячәк дип белдерделәр безгә башкарма комитетта. Соңгы тапкыр коммуналь хезмәтләргә бәя 2019 ел башында арткан иде. Ә менә туракка хезмәт күрсәтү бәяләре үзгәрешсез кала. Алар күтәрелмәячәк. Инвалид балалар һәм тумыштан инвалидларны караган өчен дә түләүләр арта. Моңа кадәр сумма 5500 сумны тәшкил итсә, 1 июльдән ул 10 000 сумга кадәр күтәрелә. Татарстанда әлеге үзгәрешләр 9 меңләп кешегә кагылачак. Чаллыда аларның саны 1300-дән артып китә. Документларны өстәмә рәвештә рәсмиләштерү соралмый дип белгечләр. Яршалы шәһәре судында машина астына кар һәм боз катламы төшү факты буенча эш каралды. Яклар үзара килешүгә ирештеләр. Гадәттән тыш хәл 2019 елның 10 мартында булган иде. 19:01 йорты янында парковкада торган машина астына 25 каттан кар төште. Автомобильгә җитди зыян килде. Әлеге хәл буенча прокуратура тикшерү үткәрде. Нәтиҗәдә идарә итү компаниясе инженеры үз эшенә җаваплы карамаган. Үз вакытында балкон өстен кардан чистарту өчен оештырмаган дигән фикергә килде. 19:01 йортына үзәк идарә итү компаниясе хезмәт күрсәтә. Машинага килгән зыянны кайтару өчен аның хуҗасы судка мөрәҗәгать итте. Без мировое соглашение яздык. Ралич компания үз гаебен таный, бөтенләй машинаның ущербны бөтенләй түләп бетерә. Бу мировое соглашение буенча шулай. Теплицаларны рәсмиләштерү кирәкме? Шундый сорау белән Чаллы-Тываның кайнар элемтә телефонына борчулы шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренә караганда, бакчачылар арасында шундый сүз таралган. Димәк, теплица өчен дә салым түләргә туры киләчәк дип борчыла алар. Росреестр идарәсенең Чаллы бүлегендә аңлатуларынча, закон теплицаларны рәсмиләштерүне мәҗбүр итми. Бу бары тик кешенең үз теләге белән генә булырга мөмкин. Если теплица не отвечает признакам объекта недвижимости, то регистрации государственной она не подлежит. Если же она имеет фундамент и имеет характеристики объекта недвижимости, тогда ее владелец может обратиться в регистрирующий орган.
и зарегистрировать право на нее, но по собственному желанию. Теплицаларны рәсмиләштерергә теләүчеләр Росреестр идарәсенә электрон формада яки турыдан-туры күп функцияле үзәк офисларына мөрәҗәгать итә ала. Моның өчен 350 сум күләмендә пошлина түләргә кирәк. Техник план һәм җир участогына документлар сорала. Бақшаларда жиләк җимеш яшелчәләр өлгерә башлады. Барысында ашап карыйсы килә. Кай вакытта юып та тормыйбыз. Табиблары жиләк җимеш сезонында ашказаны эчәк авырулары арту турында искәртә. Узган атнада Чаллыда 56 эчәк инфекциясе очрагы теркәлгән. Авыручыларның күпчелеге балалар. Бу күрсәткеч узган еллардагыдан артык түгел дип белгечләр, шулай да табиблар саклык чаралары күрергә киңәш итә. Жиләк җимешне әйбәтләп юып, беренче тапкыр әйбәтләп дәрі сабынлап юсанда бигрәк әйбәт булыр. И беренче төрле жиләк җимешне сочетать итәргә кирәкми. Аны бер төресен ашалыр, икенче төресен аннары икенче тапкырга инде. И количествосыннан да сакларга кирәк, бик күп итеп ашарга кирәк түгел. Эчәк инфекциясының төп билгеләре эш китү, температура күтәрелү, авырган очракта тиз арада табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Йортлар төрле була, агачтан да, кирпечтән дә, биек тә, тәбәнәк тә. Әмма түгәрәк йортны көн сайын очратып булмый. Юбилей бакчачылык ширкәтендә Рәшид Гайнулов нәкъ менә шундыйны сала. Шул рәвешле шәһәрдәш үзенең балачак хыялын чынга ашыра. Үзенчәлекле конструкцияле йортны Ләйсән Ханова күреп кайтты. Это 48 квадратных метров. И здесь вот получается в диаметре 4,5 или 5,5, сейчас вот толком не помню. Рәшид Гайнулов өчен бу инде 3нче йорт. Үз куллары белән беренчесен Сидоровка бистәсендә солган булган. Икенчесен юбилей бакчачылык ширкәтендә төзегән. Өченчесе дә шушында ук. Үзенчәлекле конструкциялы йортны 4 ел элек сала башлаган. Внести интересные для себя, хотя бы не то, что для других, для себя интересные. Квадрат, ну что, спичная коробка, открыл, закрыл, вот она построена. Вот решил немножко изменить дизайн. Сделал с угла круг. Йорт 2 өлештән тора. Беренчесе гадәти 4 почмаклы, икенчесе түгәрәк. Рәшид Гайнуловның күршеләре алтын куллы ди. Хәтта йортның сызымын да бернинди техник белемсез үзе сызган. Булган егет татарча. Шул. Аның бөтен вакыты шушы бакчада үтә инде. Кулы бөтен эшкә бара. Утларны да ясый белә, йорт та сала белә. Белмәгән эше юк инде. Сварщик та, сантехник та барсын да белә. Түгәрәк йортта яшәү Рәшид Гайнуловның балачак хыялы. Почмакка еш бастырганга түгел, бардык стандарт булмаган иде, гомер итәсем килде дип елмая ул. Без аның белән йорт тулысынча әзер булгач күрешергә һәм түгәрәк ине тагын бер төшереп башкаларга да күрсәтергә сөйләштек. Это для души. Я не знаю, я даже не уверен, что я в нем жить буду. Что я доживу до этого, когда я его построю. Я почему-то не уверен. Потому что на 7-м десятке дом начинать строить жилой, это тяжело. Но это для души. Сегодня хорошо. Это для души. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Бифиформ 30 капсул по карте программы лояльности всего за 389 рублей. До 15 июля УЗИ бесплатно при обследовании уролога. Альфа-клиник. Восстановление потенции, устранение преждевременного семяизвержения, лечение простатита. 200-222.